10 gün içinde 17 milyon сум эжетine koytarganlar. Суд приставлары Татарстанда бурышлы кишилерден шунun kadar окша алган. Bu haqda hükümet yurtunda uzgan şarada aytildi. Şulay uq суд приставлары балаларга Бүтін Россия мәгълүмати акциясына да йомгак ясалды. Күп балалы ананың алиментлар буенча бурычы 2 миллион сумга җиткән. Җәза итеп мәҗбүри эшләтү билгеләнде. Суд шундый карар чыгарды. Бу түләмәүчеләрнең бердән-бер мисалы түгел. 23 майдан 1 июньгә кадәр приставлар бурычларны түләттерү турында 2000-нән артык карар чыгарган. За 10 дней проведения акции судебные приставы взыскали порядка 17 миллионов рублей. Акция үткәрү вакытында приставлар 17 миллион сумга якын акча түләттергән. Шуңа бәйле рәвештә мәҗбүри үтәтү чараларын күргән. Барлыкларда акча түләтү турында 2000 карар чыгарылган. Ваемсыз ата-аналарга карата башка ысуллар да кулланыла. Кыйммәтле әйберләрен кулга алганнан яки чит илгә чыгуны тыйганнан соң үз балаларына акча шунда ук табыла. Бу чаралар да үтемле булмаса, бурычлы кешеләрне җинаять җаваплылыгына тарталар. 500 человек привлечены к уголовной ответственности по статье 157 Уголовного кодекса. 500 якын кеше җинаять җаваплылыгына тартылган. Тик иң катгый чараларны да кулланырга, ата-аналарны җинаять җаваплылыгына тартырга туры килә. Леногорскида бер ир-ат үз кирим чыганакларын яшергән. Җинаять эшен кузгаткач, шунда ук бурычын түләгән. Хәзер приставлар алиментлар буенча 26 меңнән артык эшне тикшерә. Быел бурычлылар исемлеге тагын 5000 кешегә тулыланган. Ел башыннан республикада бурычлардан барлыгы 239 миллион сум әҗәт кайтарылган. Ләлә Зайнуллина, Фируза Насырова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.